Бейрам иртесінде Зей ипподромына Сабантуй қонақтары келді. Көп санлы тамашашы жиылды. Аларны ипитыз, шекшек белән каршы алдылар. Быелгы район Сабантуй гадәттәгечә ат чабышлары белән башланды. Элек-электән Сабантуйның күрке булып ат чабышлары саналган. Хәзерге көндә дә узышлар зәйлеләрдә зур кызыксыну уята. Традицион чабышлардан соң әлеге спортның үзенчәлекле төре конкурны тәкъдим итүдән торды. Чабышкы атлар 1 метр биеклектәге 7 төрле каршылык аша чыгуда ярыштылар. Аннан соң тукымлы атлар арасында төрле дистанцияләрдә киеренке һәм мавыктыргыч көрәш барды. Ат чабышлары белән башланган бәйрәм Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында дәвам итте. Зәйлеләр Сабантуйны зур горурлык һәм яхшы кәеф белән үткәрә. Уздырмаслыкта түгел, чөнки язгы кырышларын республикада беренчеләрдән булып төгәлләделәр. Шәшүлекләр шул хәтле искиткеч әйбәт, күз тия күрмәсен, исән-имин җыеп алырга ятсын. Бүген көндә Сабантуйга 250-гә якын безнең механизаторларыбыз, алдынгыларыбыз чакырылган. Аның инде 200-гә якыны премияләр алачак. Быел да, Аллага шөкер, без механизаторларыбызга 3 миллионга якын премиальный фонд куйдык. Кыр батырын билгеләдек. Кыр батырына елдагыча инде безнең бүген автомобиль. Ел сайын зур оешканлык һәм ныклы әзерлек белән үткәрелүче Сабантуйын чарага килгән кунаклар да сызыклый. Сабантуй — это всегда такой душевный, теплый праздник, особенно на Заинской земле. Традиционно проходит на самом высоком уровне, поэтому я хотел бы от всей души поздравить жителей Заинска, Заинского района с этим замечательным днем, пожелать всем успехов в работе и, естественно, хорошего урожая этим летом. Сегодня, как никогда, важно воспитывать в будущем поколении чувство патриотизма, передавать нашему будущему поколению наши обычаи, традиции, чтобы они дальше передавали уже своим детям, правнукам, и чтобы вот этот наш исторический праздник, он жил, процветал, обогащался новыми элементами. Сабантуй, мне очень нравится то, что у вас хорошая традиция в Татарстане. Это проводят каждый год, и вот соблюдаете свои традиции. Это действительно настоящий праздник. С чем мне и хотелось поздравить всех заинцев вот с этим праздником. Бәйрәм мәйданында махсус хәрби операциядәге егетләр өчен район күләмендә әзерләнүче гуманитар ярдәм чаралары белән танышырга мөмкин булды. Зей җылысы хәрәкәте, Ватанны саклаучылар фонды җирле бүлеге эшчәнлеге тәкъдим ителде. Шунда ук контракт буенча хәрби хезмәткә китәргә теләүчеләр өчен мәйданчык эшләде. Старая часть нашего города мы называем Старый Заинск. Теперь здесь находится Заинское водохранилище. Бәйрәм кунакларын Зей тарихында уелып калган мөһим вакыйгалары, танылган шәхесләре, онытылмас мизгелләре сурәтләнгән фотокүргәзмә белән таныштырдылар. Паркка төшү урынында районда яшәүче төрле милләт, татар, рус, чуваш, керәшен йортлары тезелеп киткән. Аларда кул эшләре, гореф-гадәтләрне чагылдырган эшләнмәләр урын алган. Мәдәният йортлары коллективлары кунакларны милли аш белән сыйлый, күркәм биюләр белән аларның күңелен күрә. Бәйрәмне тантаналы ачу өлешендә театральләштерелгән җыр биюләр белән үрелгән бөек эшче композициясе гөрләде. Что за чудо вышивка? Болай гына егетләргә бүләкне бирмибез. Яшь биючеләр игенченең авыр хезмәтен тасвирлый. Сабан һәм хезмәт бәйрәменең иң матур күренеше бу. Татар халкының гасырлар буе сакланып килгән гореф-гадәтләрен сәхнәләштерәләр. Сабантуй бәйрәме белән зәйлеләрне район башлыгы Разиф Кәримов та котлады. Кадерле зәйлеләр һәм районыбыз кунаклары, быел да республика җитәкчелегенең ышанычын акларбыз дип ышандырып калам. Сезгә чын күңелдән ныклы сәламәтлек, бәхет һәм иминлек телим. Табигать шартлары уңай килеп, авыл хезмәтчәннәренә башкарган эшләренең нәтиҗәсен күрергә язсын. Күгебез аяз, табыннарыбыз мул булсын. Сабантуй барыбызга да онытылмаслык якты мизгелләр бүләк итсен. Милли гореф-гадәтләребезне үстерүгә яңа көч биреп, республикабыз һәм районыбызның үсеше өчен иңлекле эшләргә рухландырсын. Милли бәйрәмебез белән зәйлеләрне башка мәртәбәле кунаклар да тәбрикләп, изге теләкләрен юлладылар. Сабантуй еще раз показывает, какая мы сильная нация, какой мы великий народ. Это объединяющий всех нас замечательный праздник, с которым я вас поздравляю и желаю, чтобы каждый следующий день нашей жизни был
освещен вот тем замечательным светом, который идет от этого праздника. Я за свои 4 полета почти 2 года проработал в космосе и обогнул Землю больше 10 тысяч раз. Так вот, вы знаете, что лучшей страны, чем Россия, нет, а в России есть самое красивое место – это Татарстан. А в Татарстане есть Заинский район. Гордитесь тем, что вы здесь родились, выросли. Мейдан түрендә хезмәт алдынгылары туган ягына гомере буе тугры булып яшәүчеләр, нәселләре белән республика үсешенә өлеш кертүчеләр. Уразмановларның эш стажы 265 елга җитә. Гомуми стажлары 265 елга җитә. Көчле алкышлар Уразмановларга. Районыбыз үсешенә зур өлеш керткән төрле тармак хезмәткәрләре бүлекләнү өчен бер артлы сәхнәгә чыкты. Сабан туе бәйрәмендә төп игътибар авыл хуҗалык хезмәткәрләрен хөрмәтләүгә бирелә. Уңышлы хезмәтләре өчен алар мәйдан түренә бүлекләү тантанасына чакырыла. 2024 елның Кыр батыры исеменә быел Зеягра фирмасыннан Илдус Хайруллин лаек булды. Аңа тәкә һәм яңа машина бирелде. Общество с ограниченной ответственностью агрофирма «Зай», производственный комплекс «Аксарина». Котлыйбыз, көчле алкышлар, хөрмәтле дуслар! Батыру Сева 2024 вручаются ключи от легкового автомобиля марки «Лада Гранта». Районыбызның алдынгы механизаторы иң абруйлы Сабан туй призы җиңел машина белән бүләкләнә. Рәхмәт, главабызга эшләгән өчен нәтиҗәсен күрделәр, тәрбияләделәр, бәяләделәр. 2024 ел Сабан туе гүзәлен ачыклау өлешен күпләр түземсезлек белән көтте. Быел бераз үзгәреш белән бәйгенең финалы 6 июньдә энергетик мәдәният сараенда үткәрелде. Башында район башлыгы торган комиссия карары белән быелгы Сабан туй шибәре исеменә Сәйдә Хайретдинова лаек булды. Утверждается Хайрутдиновой Сәйдә. Сәйдә Хайретдинова котлыйбыз. Ей вручается корона, лента победительницы, а также подарочный сертификат на сумму 60 тысяч рублей для поездки на море. Сабан туйның икенче мәйданында көрәшчеләр биле алышты. Милли көрәшне үз итүчеләр келәме янына җыелды. Финалда районның танылган көрәшчеләре Рамил Фаршатов белән Радик Салахов биле алышты. Киеренке көрәштән соң абсолют батыр булып дөнья чемпионы 9-нчы тапкыр Зей Сабан туе батыры Сармашбаш егете Радик Салахов калды. Чемпион мира Радик Салахов. Сармашбаш. Батыр иңенә традицион тәкә салынды, район башлыгы яңа машина ачкычы тапшырды. Вручается главному батыру Радику Салахову! Бәйрәмдә халык уеннарына да зур урын бирелде. Сабан туйга гына хас капчык сугышы, шүлмәк вату, капчык киеп йөгерү, багана башына моны кебек уеннарда һәркем катнаша һәм үз осталыгын, җитезлеген сыный алды. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.